Сәлем дуслар, узган атнаның төп яңалыклары нинди булды? Хәзер сөйләрбез, киттек. ВКонтакте туган телләрдә ясалган проектларны бүләкләячәк. Беренчеләрдән булып акчалата ярдәмне татар телендәге контент алачак. ВКонтакте шелтәре өчен ул татар телендә контентны укучы яңа кулланучыларны һәм шул контентны булдыручы блогерларны җәлеп итү булса, республика өчен татар телендә мәдәни мирас булдыруда чираттагы адым. Нәкъ менә татар телендәге проектны беренче чиратта сайлау аңлашылады. Татарлар Россиядә халык исәбе буенча икенче милләт. Якын арада башка милләтләр проектларында бүләкләү башланачак. Социаль шелтәрләрнең туган телләрдә мәгълүмат булуны хуплавы чыннан да куандыра. ТССРның 100 еллыгына Император фарфор заводы тантана дип исемләнгән коллекцияле чәй сервисы булдырган. Ул Казан татарларына хас орнамент, ләлә чәчәген хәтерләтүче алтын-көмеш боҗралы бизәкләр сурәтләнгән. Орнамент соңыннан кулдан алтын белән дә йөгертелә. Димәк, сез падишаһлар нәселеннән булсагыз да, хәер, булмасагыз да иртәләрен Император фарфорыннан чәй эчә аласыз. Әмма ТССР хөрмәтенә. Катлаулы Россия тарихы дигәнме? Татарстанның диния нәзарәте татар теле курсларын башлый. 1 октябрьдән Татарстанның 100 мәчетендә барлык теләүчеләр дә татар телен өйрәнә башлыйлар. Дәресләр атнасына 2 тапкыр бу елның 1 октябреннән киләсе 2021 елның 30 апреленә кадәр үткәреләчәк. Әлеге курсларга йөрүчеләрне татарча сөйләм теленә өйрәтмәкчеләр, дәресләрне филологлар алып барачак. Моның өчен хәтта махсус рәвештә татар теле уку әсбабы яңартылып нәшер ителде. Менә дигән башлангыч бу. Беренчедән татар теленә өйрәтәчәк мәчетләрнең республика күләмендә булуы, икенчедән дәресләр яшьләр өчен генә түгел, барлык яшь категорияләре өчен каралган. Россиянең Сүриядәге Хмеймим авиабазасы территориясендә Россия герое татар ир-егете Рәфәгать Хабибуллинга 3 метрлы биеклектә һәйкәл ачтылар. Хабибуллин 2016 елның 8 июлендә хәрби бирем үтәгәндә Пальмирадан Ирак түгел Хомс провинциясендә һәлак булды. Ул боевиклар бәреп төшергән вертолет экипажы җитәкчесе иде. Әлегә кадәр оппозиционер Алексей Навальныйны кем агулауы ачыкланмады, әмма ул үзе бу кырынышта Владимир Путинны гаеплый. Дәүләт Думасы рәисе Вячеслав Володин бу хәлдән соң оппозиционерны оятсыз дип атады һәм аның чит илләр хезмәтләре һәм хөкүмәт органнары мәнфәгатьләрендә эшләвен белдерде. Путинның матбугат сәркәтибе Песков исә тагын да көчлерәк сүзләр ирештерде. Шушы көннәрдә имеш Навальный белән ЦРУ хезмәткәрләре эшли диде ул. Оппозиционер үзе исә буларны ишеткәннән соң Песковны судка бирәчәген кисәтте. Әгәр аның ЦРУ шпионын булуына дәлилләр булса, күрсәтсеннәр, юк икән Дмитрий Сергеевич белән судта очрашырбыз, диде Навальный. Карабахта хәрби бәрелешләр дәвам итә. Ялларда сугышның беренче атнасы шәһәрләрне зур артиллерия атакасына тоту белән төгәлләнде. 3 октябрь киченнән һәм якшәмбе киченә кадәр танылмаган Таулы Карабах Республикасы баш каласы Степанакертны утка тоттылар. Шәһәрдәге журналистлар сүзләренә караганда, мина һәм бомбалар хәрби объектлар булмаган торак районнарда шартлады. Якшәмбе иртәсендә башкаланың электростанциясе һәм Карабах мобиль оператор офисына карата да ут ачтылар. Хәрби көчләр Азербайҗанның Гәнҗа шәһәрендәге торак кварталны утка тота. Һәлак булучылар һәм күп санлы яраланучылар турында хәбәрләр бар. Бу дөньяга рак, коронавирус һәм глобаль җылыну гына аз бугай. Камчатканың Авачин култыгы яр буенда меңләгән үле диңгез хайваннары табып алынган. Пляжларда үле осьминоглар, диңгез көрпеләре, кыслалар һәм балыклар чиреп ята. Экологик һәлакәт турында беренчеләрдән булып җирле серферлар чаң сукты. Алар суның төсе үзгәрүе турында хәбәр итеп, Налычев борынынан Авачин култыгына кадәр 40 километрлы яр буенда үле диңгез хайваннары ятуын сөйләде. Суны тикшерү анализлары төрлечә. Greenpeace хәбәр итүенчә, төрле химикатларның микъдары берничә тапкырга арткан. Росприроднадзор исә суда гомумән пычратучы матдәләр булмавын белдерә. Дөрес, анализлар берничә көнлек аерма белән алынган һәм океан агымы суны инде чист тартканда булдырырга мөмкин. Хәзер инде экологларның хайваннар һәм моллюсклар үлеме сәбәбен ачыклавын көтәсе кала. Шимбә киңәшмәсе нәтиҗәләре буенча коронавирус белән авыручылар саны артуы сәбәпле Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Роспотребнадзор оешмасы киңәшләрен үтәүне катгый рәвештә тикшереп торырга кушты. Мисал өчен, җәмәгать урыннары, транспорт һәм берәмләр сату объектларында маскалар кию мәҗбүри диде ул. Россиядә авыручылар саны тәүлек эчендә 10 мең кешедән артты. Татарстанда да авыручылар саны артуы күзәтелә, әмма әлегә күп түгел диләр. Без исә сезне һәрчак сак булырга чакырабыз. Маскаларны ияктә түгел, тиешле дөрес итеп киеп йөрегез. Социаль дистанцияны зинһар саклагыз. Татарстанның төп җиде яңалыгы шушылар иде. Һәм чыгарылышыбыз ахырында барлык укытучыларны да һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрик итәсебез килә.
Авыр эшегездә уңышлар һәм сабырлык телибез сезгә. Саулыгыз.